Кадерле телестудия хезмәткәрләре, ер йөзендәге иң кадерле кешебез, сәйебез, өләсәебез Гөлсира Рахмангол кызы Галәметдинованы 70 яше тулай канлы йырым булганы бүләген тапшыруы аша тәбрик итәргә инде башлана Гөлсира инәйнең якындары язган хат юлдары. 1949 елның 1 апрелендә Күгәрсен районының Калай авылында күп балалы гаиләле дөньяга килә. 2 классты тамамлагач 1965 елда фермага хаунсы булып эшкә урынлаша. Калай авылында туып үскән Тимерхан исемле егет менән сәстәрен сәскә бәйләйләр. Уларның мөхәббәт емештәре булып 5 бала дөньяга килә. 1987 елда Мурак авылына күсеп киләләр һәм 90-нчы һөнәрчелек лицейында атайыбыз мал караусы, сәйебез хаунсы булып эшләй башлайлар. Хәзерлебез ел һайын 3000 литр һөт һавып, алдынгылар рәтеннән төшмәне. Тырыш хезмәте өчен мактау кагызлары, кыйммәтле бүләктәр менән бүләкләнде. Тәүге президентыбыз Муртаза Губайдулла улы тапшырган рәхмәт хаты ла бар. Ибрай авылы биләмәһендә депутат, Муракта правком агзаһы булды ул. Әле хаклы ялда булуына карамастан бер дә тик ултырмай, йырларга ярата. Бүгенге көндә ынйылар халык фольклор ансамблена йөрөй. Уларның да йырлап бейеп тамашасы һөюен яулауына ла былтыр 10 ел булды. 2015 елда Байыкка барып, гран-при алып кайттылар. Әсәебезнең, өләсәебезнең уңыштарына без дә бик куанабыз. Юбилейы менән тәбрик итеп, уга озын гомер, бәхетле картлык теләйбез. Безнең өчен ул һәр вакыт япь-яшь дип тамамлай котлау сәламен юбилярның кызлары Гөлнара, Гөлсәсәк, янсәрләре Алһау, Диана, Айзә. Гомер үтә тиҙәр, гомер үтмәй, бер үтә гомер юлына. Hidayet,